Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Татарстанда икмәккә бәяләр сизелерлек артмаячак дип белдерде Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Чабаров. Ипигә бәяне күтәрмәс өчен махсус субсидиялар каралган. Марат Чабаров хәбәр иткәнчә, 2024 елда Татарстанда кыр эшләре өчен 1000-нан артык авыл хуҗалыгы техникасы сатып алынган, урып-җыю эшләре якынча 1 айдан соң башланыр дип көтелә. Казанда Агро-Волга күргәзмәсе дәвам итә. Быел 15 меңгә якын катнашучы, 400-дан артык компания Беларусь, Кытай, Төркия, Иран илләрендә дә катнашучылар үз продукциясын тәкъдим итә. Күргәзмәнең соңгы көнендә мөгезле эре төрлекләр буенча иң яхшы белгечләрне дә игълан итәчәкләр. Быелгы программага трактор ярышлары һәм тукымлы хайваннар арасында ярышлар өстәлде. Җиләк яратучылар өчен хәзер урак өсте дисәк тә була. Һәр кайда җир һәм курай җиләген җыялар. Берәүләр кайнатма ясый, икенчеләр исә җиләк сатып акча эшли. 1 литр якынча 1000 сум. Татарстанның кайсы урыннарында җиләк күп икәнен бергәләп белдек. Сәяхәтебезне Залесный бистәсеннән башларга булдык. Биредә җиләккә караганда җиләкне җыючылар күбрәк булып чыкты. Акыш бистәсендә исә без ике ханымны очраттык. Әзмәс булса да җир җиләге бар диләр. Тик вак булуына зарланалар. Шулай да җиләкләребезне тутырмыйча кайтмыйбыз диләр. Только начали еще собирать. Хотим полный собрать, конечно, не знаю. Как найдем. Быел биредә кара җиләк күбрәк. Узган ел җир җиләге сукмак буйлап үскән. Быел исә һава торышы йогынтысы булганга күрә җиләк артык мактанырлык түгел. Шуңа быел җиләккә бәяләр дә башкача. 1 литры 500-дан алып 1000 сумга кадәр. Сатып алучыларның күзләре маңгайга менә. Ләкин җыючылар безнең хезмәт акланырга тиеш дип җавап бирә. Из Чувашии привезли, у них крупная. В этом году мало. То, что заморозки были, но вот в лесу набрали мы. Җир җиләген кайсы җирдән җыеп була. Казан белән якын арада урнашкан районнарга игътибар итсәк, Биектау, Арча, Питрәч һәм Яшел Үзән районнарында җир җиләгенең эре икәнлеге ачыкланды. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам.